Бисмилла. Әлхәмдүлилләһ. Вассалату вассаламу аля расулилләһ. Барчаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Кадерле мөселман кардәшләрем, мөслимә кардәшләрем, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Раббым шушы җыелуларыбызны һәрберебез өчен дә файдалы, хәерле, бәрәкәтле җыелышлардан кылса иде. Иншалла, бу җыелуларыбыз Аллаһы Тәгаләгә якынаюга, тәкъвалык, иманнарыбызны яңартуга, гөнаһларыбыз кичерелүгә, күңелләребез пакълануга, тынычлык табуга, иншалла, сәбәп булса иде. Раббым калебләребезне монафикълыктан, гамәлләребезне риялардан, телләребезне ялганнардан сакласа иде. Бүген вагаз дип әйтик мин дә аны, гадәттә китап тотып килгәч, вагаз генә булмый инде ул, дәрес кебек була. Динебездә олуг бер гыйбадәт һәм олуг бер гыйбадәт кенә түгел, ә гомум гыйбадәтнең нигезендә торган бер гамәл, ул да булса шөкер итү турында искә төшереп китәсем килә. Аның инде сәбәпләре дә күп, тормышта нигъмәт тә күп. Аннары соң бит инде менә Рәдиф хәзрәт тә әйтеп китте, елдан артык мин үзем барсам да шул җомгаларга гына баргаладым, ләкин вәгазьләр, Гастрольләр туктап торды, чөнки барыбер күп кеше шикләнә, күп кеше саклана, һәм ул сакланырга да кирәк, әлбәттә. Һәм әле бүген дә ул дәвам итә, шулай бит инде саклану. Шуңа күрә инде елдан артык вәгазьләргә йөрмәгәч, бүген инде ул минем өчен аеруча сагынып алган нәрсә. Шуңа күрә инде хәзрәт тә юмарт, аңа рәхмәт. Кая әле ул? Киттеме? Өч, өч җиргә куйган вәгазь, әлхәмдүлилләһ. Дүртенчесен сөйләшеп караганнар, мин әйттем, бу, хәлем җитмәс дидем. Әйе. Теге сыйфаты бетәчәк. Шуңа күрә дүртенчесен ниттек, әлегә кичектердек. Шуңа күрә шөкер итәргә сәбәп күп. Һәм менә ничек итеп Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә шушы шөкер гыйбадәтен, шөкер гамәлен төрле яктан безгә күрсәтә, Һәм аның ничек безгә өстенлекләре турында хәбәр бирә. Фазыйләтләре, шөкер итүнең дәрәҗәсе, фазыйләтләре турында. Һәм бар шундый аятлар Коръәндә Аллаһу Тәгалә боерык фигыль белән шөкер итегез дип безгә әмер бирә. Һәм бу безгә күрсәтә Аллаһның әмерен. Шөкер итү, Аллаһның нигъмәтләренә рәхмәтле булу, ул безнең өстебездә фарыз, ваҗиб гамәл булып тора. Шуңа күрә бар аятләр ачыктан-ачык әмер итеп килә, шөкер итегез ди. Бар шундый аятләр, Аллаһ Тәгалә ул аятләрдә безгә шөкерсезлекне тыя. Рәхмәтсез булмагыз дип әйтә. Хәтта күп кенә аятләрдә шөкер, ягъни рәхмәтле булу, татарча әйткәндә инде. Һәм шөкерсезлек шөкер һәм көферлек дип килә. Чөнки шөкерсезлекнең бер сүзе Коръәндә көферлек дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Хәтта хәдистә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи изгелеккә көферлек кылалар диде. Шулай бит, хатын-кыз турында әйтте инде. Көферлек кылалар диде. Рәхмәтсез димәде. Көферлек кылалар диде. Сәхабәләр сорадылар, нинди көферлек? Аллаһка, илчесенәме? Юк диде, изгелеккә диде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бер аятләрдә безгә әмер бирсә шөкер итегез дип, икенче аятләрдә рәхмәтсез булмагыз дип кисәтә. Тыя рәхмәтсез булуны. Кайбер аятләрдә Аллаһ Тәгалә шөкерле бәндәләрен күтәрә. Аларны мактый. Менә кемдер уйлый икән, без генә Аллаһны мактыйбыз дип. Әлхәмдүлилләһ, Субханаллаһ, Аллаһу әкбәр дип. Юк, Аллаһ та безне мактый. Без Аллаһка сәнә әйткән кебек, Аллаһ та безгә сәнә әйтә. Һәм үзенең кайбер бәндәләрен Аллаһ Тәгалә Коръәндә аятләрдә кат-кат зурлап, мактап әйтә. Һәм менә шуларның берсе ул шөкер итүче бәндәләрен Аллаһ кайбер аятләрдә зурлый. Кайбер аятләрдә Аллаһ Тәгалә шөкер итү сыйфатына ия булды, минем сайлап алган бәндәләрем дип әйтә. Монда кемнәр турында сүз бара инде? Пәйгамбәрләр. Иншалла, алар турында да сөйләшербез. Кайбер аятларда Аллаһ Тәгалә шөкер итү менә бу галәмнең, кешеләрнең юктан бар кылуының сәбәбе дип әйтә. Ягъни мин күкләрне, җирләрне юктан бар иттем, сезгә бирдем шуны, шуны, бәлки сез шөкер итерсез ди. Ягъни күкләр, җирләрне яраттым ди, сез бу нигъмәтләрне күреп, танып миңа шөкер итсен өчен ди. Аның турында хәзер тукталабыз аятләргә. Кайбер аятләрдә Аллаһ Тәгалә шөкер итүче бәндәләрен нинди нигъмәтләр, нинди әҗер-саваплар көтә, шуларны вәгъдә итә. Аллаһка шөкер итсәгез, сезгә шул булыр, шул булыр, шул булыр дип Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә. Кайбер аятләрдә Аллаһ Тәгалә шөкер иткән өчен мин сезгә биргән нигъмәтләремне арттырып бирермен. Ягъни шөкер итү синең тормышыңның киңәюе. Аллаһ биргән ризыкларның киңәюенә зур сәбәп дип әйтә, аның турында да сөйләшәбез иншалла. Кайбер аятларда Аллаһ Тәгалә, әгәр дә син Аллаһка гыйбадәт кылучы булсаң, шөкер ит дип әйтә, ягъни шөкер итмәүче Аллаһка тулысынча гыйбадәт кыла алмый дип кисәтә һәм башка, һәм башка шундый аятлар бар. Әйдәгез, өлгергән кадәр һәрберсен карап чыгыйк, иншалла. Мәгълүмат күп. Шуңа күрә мин инде тырышырмын, әйткәнемчә, бу теге җомга вәгазендәге кебек ниндидер ниләр генә түгел, искә төшерүләр, шулай нәсихәтләр генә түгел, бу дәрес кебек була инде. Шуңа күрә информация күп, мин тырышырмын җитешергә. Иң беренче, Аллаһның турыдан-туры әмерләре. Ничек иттереп Аллаһ Коръәни Кәримдә Аллаһка иман китерегез, намаз укыгыз, зәкят бирегез дигән әмерләре белән бергә Аллаһ Тәгалә берничә аятта миңа шөкер итегез дип әйтә. Аллаһка шөкер итегез ди. Шуларның берничәсе. Нәхл сүрәсе. Ничек була ул Нәхл? Һа? Нәхл сүрәсе. Татарча? Умарта корты. Әйе. Бал корты сүрәсе 114 нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вашкуру ни'маталлаһи ин кунтум ияһу та'будун" ди. Аллаһының нигъмәтләре өчен шөкер итегез, әгәр Аллаһка гыйбадәт кылучылар булсагыз, ди. Шөкер итегез, ди, әмер бирә. Һәм менә бу күрсәтә Аллаһның әмерен. Нәхл 114. Бакара сүрәсе. Сыер була, име? 152 нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вашкуру ли ва ла такфурун. Миңа рәхмәт әйтегез, шөкерле булыгыз, ва ла такфурун ди. Көферлек кылмагыз ди. Көферлек монда нәрсәне бирә? Рәхмәтсез булмагыз дигәнне, мәгънәне бирә. Миңа рәхмәтле булыгыз, шөкер итегез, шөкерсез булмагыз, ди. Рәхмәтсез булырга ярамый. Аллаһ, карагыз, кисәтә монда. Икесе дә килә. Шөкерле булу әмер, шөкерсез булу тыю. Шулай бит? Вәлә вәлә такфурун ди. Бакара 152. Анкабут сүрәсе. Ничек була? Үрмәкүч. 17 нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фабтагу индаллаһи ризка Ва'будуху вашкуру ләһ. Аллаһының ризыгын эзләгез, ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә ризыкны тәкъдиребездә язды, билгеләде. Әмма ләкин ул ризыкны көтеп утырыгыз дидеме? Эзләгез диде. Шулай бит? Фә иза кудиятис салату фанташиру фил ард. Җомга азанын ишетсәгез, туктагыз диде. Барыгыз мәчеткә диде. Калдыр сәүдә, ни, Бу сезнең өчен хәерлерәк, диде. Ләкин намаз укылып бетсә, фәнтәширу фил ард. Таралыгыз җир буйлап, вабтагу мин фадлилләһ. Аллаһның сезгә булган нигъмәтләрен эзләгез, диде, фазыйләтен эзләгез, диде. Шуңа күрә Аллаһ чакыра ризыкны эзләргә. Индаллаһи ризка ва'будуху вашкуру ләһ, ди. Аллаһка гыйбадәт кылыгыз һәм аңа шөкер итегез, ди. Шөкер итегез, ди. Һәм ахырдан кисәтә, иләйхи турҗагун ди. Һәм белегез, сез Аллаһка кайтачаксыз ди. Аңа кайтачаксыз һәм җавап тотачаксыз ди. Анкабут 17. Менә монда күрәбез бар дәлилләр нәрсәгә шөкер итү ваҗиб, фарыз һәм бар дәлилләр шөкерсезлек тыелган эш булып тора. Хәтта көферлек, ягъни көферлек дигән сүз белән әйтте. Шулай бит? Вәлә тәкфүр. Әле аңа кайтабыз хә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә иман белән шөкер итүне бер сафка куя. Кешенең Аллаһка иман китерүе һәм Аллаһның нигъмәтләрен күрә. Менә иман нәрсә ул? Син Аллаһны таныйсың. Син аңа буйсынасың, гыйбадәт кыласың. Шулай бит? Ә шөкер итү нәрсә ул? Син Аллаһның биргәнен таныйсың. Шулай бит инде. Бу Аллаһ бирде дисең һәм аңа шөкер итәсең. Нәрсә ул көферлек? Син Аллаһка каршы чыгасың. Аны тан, я танымыйсың, кыямәт юк дисең, тегесе бусы дисең һәм Аллаһка каршы чыгасың. Рәхмәтсезлек нәрсә ул? Шөкер итмәү, Аллаһның биргәннәрен күрмәү. Күрмисең син. Ягъни Аллаһ сиңа бирә, ә син әйтәсең, юк, бирми. Көферлек бит инде. Менә шуңа күрә бер сүз белән килә икесе дә. Һәм Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсе Ничек була? Хатыннар сүрәсе. 147 нче аять. Бер дәрәҗәгә, бер сафка куя иман белән шөкерне. Аллаһ Тәгалә әйтә: Ма яф'алуллаһу би'азабикум ин шәкәртум ва амантум ди. Әгәр дә сез шөкер итә белсәгез һәм иман китерсәгез, Аллаһка ник сезне газапларга, ди. Ягъни, сәбәп юк сезне газапларга, газапка тотырга. Әгәр дә сез Аллаһка шөкер итсәгез һәм иман китерсәгез, ди. Бергә куйды, шулай бит? Ягъни, пока кешеләр Аллаһның нигъмәтләрен таный, шөкер итә, Аллаһка иманын саклый, Аллаһның газабы килми. Иман белән шөкер бетә, Аллаһның газабы килә. Аның турында аятьләр бар, Мәккә турында килә. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларга бирдем, ди, ризыкларын, бөтенесен, ләкин алар соңыннан көферлек кылдылар, һәм Аллаһ Тәгалә аларны, ди, ачлык белән, башкасы белән сынадым, ди. Шуңа күрә аятьләр бар. Пока иман бар, шөкер бар, Аллаһның газабы килүгә сәбәп юк. Вә кана Аллаһу шакиран алима, ди. Аллаһ үзе дә шөкерле булды һәм һәрбер нәрсәне белүче булды, ди. Карагыз, шөкерлек Ул кемнең сыйфаты? Аллаһның сыйфаты. Аллаһ та шөкер итүче. Аллаһ безне чакырса шөкер итәргә, минем нигъмәтләремне күрегез, шуларга шөкерле булыгыз дип, икенче яктан Аллаһ үзе безнең күрәме яхшылыкларны? Ә? Күрә. Һәм ул безгә шөкер итәме? Шөкер итә. Ул безгә шөкер итә. Хәтта карагыз, юлда яткан ботакны иелеп алган өчен Аллаһ аны җәннәтле итте, хәдис. Аллаһ аның гөнаһларын кичерде. Ул ботакны иелеп алган өчен аңа берәр кеше күрдеме? Бәлки күргәндер, бәлки юктыр. Шулай бит? Бәлки беркем дә рәхмәт әйтмәгәндер, ләкин ул аны кем ризалыгы өчен алды? Кешеләргә яхшылык өчен алды, әмма Аллаһ ризалыгы өчен. Шулай бит? Кешеләр абынмасыннар. Яки, мәсәлән, белмим, юлда кирпеч ята. Машина белән килеп мендең, нәрсә? Фаҗига булырга мөмкин. Шулай бит? Тукта, ал. Бу синең җәннәтең. Такта ята кадаклы. Бер бабай, бер әби, бер бала килеп басырга мөмкин. Ал, бу синең җәннәтең. Канализационный люк ачык калган, ачылып калган яки ябылып бетмәгән. Ал, бу синең җәннәтең. Син моны кешеләргә яхшылык дип эшлисең. Әмма, может, сәне беркем дә күрмәгәндер. Әле машинаң белән туктап алганда кемдер кычкыртадыр, ничек бу дип, име? Ләкин кеше рәхмәт әйтмәсә дә, кем әйтә? Инналлаһа кана шакиран алима. Аллаһ шөкер итүче ди. Хәдистә килә, бозык хатын, фәхишә. Чүлдән барганда кое тирәсендә утыра эт. Телләре чыккан иде дип пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Менә, менә үлә, суга карап утыра коеда. Бу этне үлмәсен өчен төшеп китте коега. Юк, бер әйбер дә. Аяк киемен салып, аяк савытын. Шуның белән су алды ди. Һәм менгереп тегетне чиртте ди. Аллаһ, эт нәрсә эшли инде ул? Ә? Койрыгын селкегәндер инде. Шулаймы? Ы, дип әйткәндер инде. Бетте. Акчасын чыгарып бирми. Сиңа бер нәрсә бирә алмый эт. Китә дә бара инде, рәхмәт әйтеп. Ну, артыңнан ияреп барган. Ә этнең кеме бар? Аллаһ хуҗасы бар аның. Һәм Аллаһ шушы Аллаһның этенә изгелек кылган өчен, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Шөкер итеп, бу хатынның гөнаһларын кичерде ди. Аның тормышы үзгәрде. Аллаһ аңа тауфик бирде. Һәм бозык юлдан изге юлга чыгарды. Шуңа күрә Аллаһ үзе рәхимле. Син Аллаһ өчен бер гамәл кыласың, ә Аллаһ сиңа рәхмәт әйтеп, фәрештәсенә уннан алып, минимум ун тапкырга арта, 700 гә кадәр арттырып бирә. Кайбер гамәлләр өчен бөтенләй хисапсыз бирә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә намазны өйдә укысаң бер төрле әҗер, Мәчет, Аллаһ йортына алып килеп бирсәң, 27 тапкыр күбрәк сиңа арттырып, рәхмәт әйтеп бирә Аллаһ Тәгалә. Менә шуңа күрә Инна ва кана Аллаһу шакиран алим. Аллаһ шөкер итүче һәм гыйлем иясе булды ди. Алга таба, шулай ук Аллаһ субханаху ва хак тәгалә адәм баласының дөньяда булган малы, гомере, тормышы, ризыгы шөкер аша арта дип безгә вәгъдә итте. Никадәр кеше күбрәк рәхмәтле булса, никадәр Аллаһка күбрәк шөкер итсә, шул кадәр аның ризыгы бәрәкәтлерәк була. Аның гомере бәрәкәтлерәк була. Һәм аңа ирешкән нигъмәт шөкер нәрсә ул шөкер? Шөкер кайчан син Аллаһтан нәрсәдер алдың да, алмашка, взамен Аллаһка шөкер иттең. Әлхәмдүлилләһ дип әйттең. Шөкер өч төрле була. Өч э, юнәлештә. Йөрәк белән, тел белән һәм гамәл белән. Гамәл белән. Ягъни кайвакыт Аллаһ биргән акчаны бүлеп кемгәдер бирдең, мәчеткә, мәдрәсәгә, мохтаҗга, бу да шөкер. Бер сүз әйтмичә бирергә дә була. Бу да шөкер. Шуңа күрә йөрәк белән, тел белән, галимнәр әйтәләр, гамәл белән өч төрле була. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ дип әйттем, Аллага шөкер дип әйттеңме, Раббым мең-мең шөкерләр булсын сиңа дип әйттеңме, чыгарып бирдеңме, йөрәгең белән таныдың, бөтенесе шөкер. Шуңа күрә синең шөкер итүең сине бер туктамый нигъмәтләр артуга китерә. Ничек? Нигъмәт килде, нишләдең? Шөкер иттең. Шөкер иткәнең өчен Аллаһ сиңа тагын да күбрәк бирде. Син тагын шөкер иттең, Аллаһ сиңа тагын күбрәк бирде. Син шөкер иттең, Аллаһ сиңа тагын күп. Һәм шулай бер туктамый нишли? Аллаһның нигъмәтләрен сиңа җәлеп итә. Шөкер җәлеп итә Аллаһның сиңа нигъмәтләрен. Моңа дәлил Ибраһим сүрәсе 7 аять. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва из тәәззәна раббукум, менә ди Раббың хөкем э, игълан итте ди, хәбәр итте ди. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Әгәр дә сез рәхмәтле булсагыз, шөкер итсәгез, мин сезләргә арттырып бирәм диде. Мин сезгә арттырып бирәм диде. Бу Аллаһның вәгъдәсе. Шөкер ит, нигъмәтең артачак. Артып килдеме, тагын шөкер ит, тагын артачак. Тагын шөкер ит, тагын артачак. Тагын шөкер ит, тагын бер туктамый Аллаһ Тәгаләгә шөкер иткән саен артып торачак. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ва ла ин кафартум. Әгәр дә сез көферлек кылсагыз, ягъни рәхмәтсез булсагыз, шөкерсез булсагыз, инна азаби ләшәдид, Минем газабым бик каты, ди. Минем газабым бик каты, ди. Әгәр дә кешеләр Аллаһка шөкер итүдән туктасалар, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен күрә белүдән, шуңа рәхмәтле булудан туктасалар, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем газабым каты, ди, белегез, ди. Ибраһим сүрәсе 7 аят. Шуңа күрә шундый кагыйдә бар. Шундый кагыйдә бар, исламда дип әйтик инде, менә бу изге сәләфләрдән дип әйтик инде, сахаба, табигыйннардан калган зур кагыйдә бар. Әгәр ди тормышыңның артуын, киңәюен күрмәсәң ди, ягъни ризыгың киңәйми, тормышыңда рәхәтлек артмый, Гаиләңдә бәрәкәт артмый. Нәрсәдер булды. Ягъни үсеш юк. Юк үсеш. Иманыңда да, гыйбадәтеңдә дә, ризыгыңда да, сәүдәңдә дә, акчаң да кими һаман. Гаиләңдә дә бөтенләй нәрсәдер артык аска төшә. Әгәр дә шуны күрсәң ди, Фәстәкъбили шукра ди. Галимнәр әйткәннәр, шөкерлеккә йөзең белән борыл ди. Ягъни нәрсә? Тотын шөкер итергә ди Аллаһка. Тотын шөкер итергә ди. Йөрәгең белән. Димәк, ни өчен проблема? Акча белән проблема китте, гаиләдә проблема китте, хатын белән проблема, бала белән проблема китте, ир белән проблема китте. Тагын нәрсәдер, бөтен әйбер нәрсә, теге әйтәләр бит инде анда, ну, күп табырга була инде, черный полоса, тегесе, бусы, ул дөнья тормышы шулай сынаулы бара, ләкин нәрсә ди, әгәр дә халәтең үсешкә бармаса ди, артуга, димәк, сиңа шөкерлеккә йөзең белән борылырга кирәк ди. Син, димәк, шөкерлектән шөкерлеккә артыңны куйгансың. Значит, ты отвернулся от благодарности. Борыл ди, йөз, кайт ди шөкерлеккә. Шуңа күрә хәлең авыр, шөкер ит Аллаһка. Тотын шөкер итәргә. Һәм Аллаһ нәрсә ди? Лә әзидәннәкүм ди, арттырырмын ди. Арттырырмын ди. Шөкер килгән саен нигъмәт арта, аның бәрәкәте кайта, иншаАллаһ. Шуңа күрә менә бу да бик зур сәбәп, безнең шөкерлек бик зур сәбәп нигъмәтләр артуга һәм кызганыч, бик күп кешеләрнең бәласе бүген шөкерсезлек. Шөкерсезлек, күрә белмәү, Аллаһының нигъмәтләрен танымау. Менә бу әйбер бик куркыныч әйбер. Һәм бик күп бәрәкәт шуның сәбәпле китә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә кешеләрне бу мәсьәләдә икегә бүлде. Һәм нәрсә диде? Шакурун вә кәфурун диде. Бар шөкерле кешеләр, бер генә түгел ул, шакурун, ягъни һәрдаим шөкер итеп торучылар һәм көферлек кылучылар диде. Карагыз. Шөкерсезлек димәде, көферлек диде. Һәм ул шөкерсезлек мәгънәсен күрсәтә. Һәм Аллаһ каршында иң Аллаһ яратмаган сыйфатларның берсе кешенең шөкерсезлеге. Һәм шөкерсез кеше. Аллаһ яратмый рәхмәтсезлекне һәм яратмый рәхмәтсез кешеләрне. Һәм ул бу сыйфатны безгә дәген сеңдергән. Фитри иманыбызга сеңдергән. Һәм Аллаһ иң яраткан эшләрнең берсе кешенең шөкерле булуы. Ягъни шөкерлек һәм шөкерле кеше. Иң яраткан, иң яратмаганы шөкерсезлек һәм шөкерсез кешеләр, ә иң яраткан сыйфатларның берсе кешенең шөкерле шөкерлелек һәм кешенең шөкерле булуы. Һәм аны ул безнең йөрәккә дә сеңдергән. Шулаймы? Сеңдергән. Без нинди кешеләрне яратабыз? Рәхмәтле кешеләрнеме, рәхмәтсезләрнеме? Ә? Балаларыбызны үстерәбез. Нинди өмет белән? Безгә рәхмәтле булырлар. Олыгайган көнебездә, ә? Безгә бер таяныч булырлар. Безгә бер э, күңел шатлыгы китерерләр дип өметләнәбез. Һәм бер кемдә баласын үстергәндә, чиләнеп-чиләнеп, интегеп-интегеп, Картаймыш көнемдә миңа бер җан көеге булыр, миңа бер баш бәласе булыр дип үстерми беркем дә. Шулай бит? Яратабыз. Күрш, күршенең дә рәхмәтлесе ошый безгә. Менә синең ике як күршең бар, монда һәм монда. Мәсәлән, мәсәлән. Әйе, берәр-икесендә тормыйм. Юкмы анда? Мисал гына. Мәсәлән, синең уң як күршең бар, сул як күршең бар. Уң як күршең керде. Менә ди, сөт беткән ди, ирем кайта хәзер ди. Сөт кенә биреп тор әле ди. Бер тустаган сөтеңне биреп чыгардың. Эй, Алланың рәхмәте яусын. Алла разый булсын. Эй, машалла, шундый күршем бар әле, чыгып китте. Аның күңеле булдымы күбрәк, синекеме? Ә? Син жарты чынаяк сөт бирдең инде, аның белән беркем дә хәерчәм. Но ул сиңа күпме рәхмәт әйтте, дога кылды. Иртәгә керсә, тагын шатланып бирәбезме? Конечно, бирәбез. Бу як кереп синнән ярты сынык ипи сорады. Менә ирем кайта, ипи юк икән, биреп тор әле, магазин ерак. Әйе. Бирдең. Ни җүр, ни рәхмәт әйтмәде. Ни кичә икенче көнне күрешкәч, ни бер җылмаймады. Ни бер җүнләп исәнләшмәде. Жалко аңа. Ә? Бер кисәк ипиең дә жалко аңа. Малларга чыгарып бирсәң, ни жалко? Аңа жалко. Ни өчен рәхмәтсез кешене яратмыйбыз? Аллаһ Тәгалә өчен дә иң яраткан кешеләр, Аллаһ яраткан иң яраткан кешеләрнең берсе шөкерле кешеләр һәм Аллаһ ярата шөкерле булуны. Шөкерле булуны. Әйдәгез, көферлек һәм рәхмәтле дидек. Шакиран әү кафуран. Инсан сүрәсе. Ничек тәрҗемә ителә? Инсан. А? Кеше. Нәс бар әле? Кешеләр, ә бар сүрәтул инсан, кеше дигән, берлек санда. Аллаһ Тәгалә әйтә, инна һәдәйнәһу сәбилә. Без кешене ди ике юлга юнәлттек ди. Менә берсе, менә икенчесе. Имма шакира ва имма кафура. Кеше ди яки шөкерле булды ди, рәхмәтле, яки көферле булды ди, ягъни рәхмәтсез булды ди. Шөкерсез булды ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, кешегә икене бирдек ди. Но русча әйткәндә, кто чего достоин инде. Аллаһ җибәрә. Шөкерлелек юлыннан да, шөкерсезлек юлыннан да. Иманга да Аллаһ бирә, иманны да Аллаһ ала. Ләкин Аллаһ гадел. Кемнедер шөкерсез юлга керткән икән, димәк, аның сәбәпләре булган. Димәк, яки аның ихласлыгы беткән, яки ул башка юл эзләгән үзенә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, ике юлга күндерәбез ди, яки шөкерле, яки көферле итәбез ди. Инсан 3. Зумара сүрәсе. Ничек тәрҗемә ителә? Толпы, төркемнәр. Җиденче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, ин такфуру, әгәр дә сез көферлек кылсагыз ди, ягъни рәхмәтсез булсагыз ди, белегез, фә инналлаһа ганиюн анкум ди. Аллаһ сезгә мохтаҗ түгел ди. Аллаһ сезгә мохтаҗ түгел ди. Ягъни, әгәр дә Аллаһ биргән нигъмәтләргә шөкер итмәсәгез, белегез, сезнең шөкерегез кирәкми Аллаһка ди. Һәм менә монда ганиюн дип килә. Бай. Гани сүзе тәрҗемә ителә бай дип. Шулай бит инде. Әмма ләкин аны сүзен сүзгә тәрҗемә итсәк, ул барыбер ул Аллаһның бер исеме дә бит әле, Әл-Гани, Абдул-Гани дибез, име? Ул мохтаҗ түгел мәгънәсен бирә. Ягъни Аллаһ не просто богатый, а тот, который не нуждается в нас. Гани. Шуңа күрә без Аллаһтан байлык сораганда нәрсә сорыйбыз? Гыйна, ягъни ни, мохтаҗсызлык, кеше кулына калдырма дип сорыйбыз. Безгә кешеләрдән азатлык бир, ягъни кешеләрдән соранып утыру көненә калдырма ди. Аллаһ Тәгаләгә сез шөкер итмисез икән ди. Аллаһ белегез ди, Аллаһ бай ди сездән ди. Ва ла ярда ли ибадихил куфр ди. Ләкин ул ди бәндәләренә көферлекне кабул итми ди. Ягъни ул кешеләрнең рәхмәтсезлекләренә риза түгел ди. Аллаһ риза түгел безнең рәхмәтсез булуыбыздан. Чөнки рәхмәтсезлек ул гаделсезлек. Шулай бит, сиңа Аллаһ бирә, ә син рәхмәтле түгел. Әниең үстерә, ә син аңа рәхмәтле түгел. Әтиең көне-төне чаба, тырыша, сине аякка бастыра, ә син аңа рәхмәтле түгел. Шуңа күрә бу это несправедливо. Алай ярамый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә риза түгел. Ул бездән, ул безгә мохтаҗ булмаса да, риза түгел. Ва ин ташкуру, әгәр инде сез шөкер итсәгез, рәхмәтле булсагыз, ярдаху ләкум ди. Аллаһ сезнең өчен, сезнең шөкерегездән риза булыр ди. Риза булыр ди. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә карагыз, ин такфуру ди. Көферлек кылсагыз, ягъни шөкерсез булсагыз ди. Аллаһ Тәгалә сезгә монда дагын шөкер, шөкерсезлекне көферлек дип әйтә. Алга таба. Локман сүрәсе. 12 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман яшкур" кем ди шөкер итсә ди, фә иннама яшкуру ли нәфси. Ул ди фәкать үзенә генә үзе өчен шөкер итә ди. Кем шөкер итә, рәхмәтле була, ул үзе өчен шөкер итә ди. Синең шөкер итүең Аллаһка мохтаҗ түгел ул аңа. Шулай бит инде. Менә без, мәсәлән, ни өчен рәхмәтле кешеләрне яратабыз? Без мохтаҗ барыбер рәхмәткә. Без зәгыйфь. Без слабый, безнең нәфсебез бар. Безнең күңел төшә, рәхмәт әйтмәсәләр. Ә рәхмәт әйтсәләр, күңел күтәрелә. Шулай бит инде. Ә Аллаһ, әгәр дә дөньяда булган кешеләр бөтенесе көфергә әйләнсә, Аллаһ сакласын. Бөтенесе рәхмәтсезгә әйләнсә, моның белән Аллаһның байлыгы кимиме? Ә? Юк. Моның белән Аллаһның дәрәҗәсе кимиме? Юк. Аллаһ безгә мохтаҗ түгел. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә берегез шөкер итсә, аның шөкер итүе үзе өчен ди. Ул аның үзенә кайта. Ул аның үзенә кайта, бәрәкәт булын белән кайта, ризык белән кайта. Ва ман кафара фа инналлаһа ганиюн хамид. Әгәр дә бер кеше инде көферлек кылса, ягъни рәхмәтсез булса, белегез, Аллаһ бай һәм мактаулыдыр ди. Аны без мактамасак, башкалар мактыйлар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә монда да яшкуру ди, якфуру ди. Мән кафара ди. Ягъни шөкер итү, көферлек кылу ди. Менә икегә бүлә, шулай бит? Нәмел сүрәсе. Нәмел нәрсә әле ул? Һа? Кырмыска. 40 аят. Ва ман шакара, кем шөкер итсә, фа иннама яшкуру ли нафси. Ул шөкер итә үзе өчен ди. Ва ман кафара, һәм кем көферлек кылса, фа инна рабби ганиюн карим. Минем Раббым ди, гани, мохтаҗ түгел ди сезгә, бай һәм кәрим, юмарт ди. Юмарт ди. Бу Нәмл сүрәсе 40 нчы аять. Шуңа күрә бу да күрсәтә нәрсәне? Бар кешеләр шөкерле, бар кешеләр көферле дип әйтик инде. Рәхмәтле һәм рәхмәтсезгә бүлде Аллаһ Тәгалә. Раббым безне инде шөкерле бәндәләреннән кылса иде. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 172 нче аятендә, ул аятны без укыдык, безгә нәрсә ди? Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәтле бәндәләр генә шөкер итә алалар. Һәм шөкерле бәндә генә гыйбадәт кыла ала. Гыйбадәт белән шөкер бәйләнгән. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Вашкуру лиллаһи Аллаһка шөкер итегез, ин кунтум ияһу тәгъбудун, әгәр дә Аллаһка гыйбадәт кылучылар булсагыз, ди. Шуңа күрә кеше гыйбадәтне аңлар өчен һәм гыйбадәтне калебе белән, тәне белән дөрес кылсын өчен, ул аның фикъһи ягын гына өйрәнергә тиеш түгел. Уразаны дөрес тотыр өчен, намазны дөрес укыр өчен кулны ничек дөрес куерга, ниятне дөрес ничек кылырга, рукугъ, сәҗдәгә ничек төшергә ул гына җитми. Кешенең гыйбадәтнең асылын аңлавы кирәк. Күп кешеләр, кардәшләр, кулны да дөрес куялар, сәҗдәсен дә дөрес кылалар, зикерләрен дә дөрес әйтәләр, ә калебе белән ул аңламый нишләгәнен. Хушуклык юк. Кем каршында басып торган, кемгә сәҗдә кылган, кем каршында күзен аска төшергән, ул аны аңламый. Шуңа күрә гыйбадәтнең нигезе бар, асылы бар, аны аңларга кирәк. Һәм менә күп гыйбадәт, гыйбадәтнең нигезендә шөкерлек ята. Шөкерлек ята. Мәсәлән, 90 нчы елларда җомгаларга килгәч, инде әле Чаллыда укыганда, чыгасың, бер көтү яшьләр, шәкертләр чыгабыз инде, мәчеттән чыгабыз җомгадан. Безгә аптырап карыйлар, Сез анда нишлисез дип. Вам, вам что дают за это дип. Әйе, кешеләр аңламыйлар. Күп кеше бүген дә ни өчен намаз укымый? Ә? Ни өчен ул мең хәйлә табарга тырыша? Чөнки ул аңламый, намаз уку аның мәгънәсен аңламый. Кеше һаман нидер өмет итә. Һаман син анда мәчеткә барганга, җомгага барганга, ястүгә, иртәнгегә барганга нәрсә була сиңа, ни өмет итәсең дип. Әлбәттә, безнең өметләр күп, безгә оҗмах та кирәк, дөньяда бәхет тә кирәк, күңел тынычлыгы, бәрәкәт кирәк, башкасы да кирәк. Ләкин без бит әле намазлыкка киләбез. Дөньяларыбызны калдырып, тәһарәтләребезне алып, чиста киемнәрне киеп, Аллаһка рәхмәт әйтергә. Шулаймы? Без намаз вакытын көтәбез, чөнки без Аллаһны яратабыз. Без Аллаһнан куркабыз без, әмма без бит әле Аллаһны яратабыз. Ә ни өчен яратабыз без аны? Чөнки ул бөек, чөнки ул бар, чөнки ул күрүче, чөнки ул ишетүче, чөнки ул безне юктан бар итүче. Чөнки ул безгә йөрергә аяк, эшләргә кул бирүче, ишетергә колак бирүче, күз бирүче, акыл бирүче, өеңдә кочаклап торган хатыныңны бирүче. Сине яратып торучы балаларыңны бирүче, ашарга ризык бирүче, кояш чыгаручы. Син шуңа күрә киләсең намазлыкка шатланып, и Раббым, тагын намаз укыйсы. Алай түгел. Бу монафиклык сыйфаты. Әгәр дә уф, тагын намаз икән дип әйтә икән, бу монафиклык сыйфаты. Димәк, моның йөрәгендә проблема бар. Ва иза каму иля салати каму кусала. Аллаһ монафиклар турында нәрсә ди? Намазга басканда ялкауланып басалар, ди. Ялкауланып басалар, ди. Ва ин ва иннаһа лакабиратун. Намаз уку шул кадәр авыр, ди, мәшәкатьле, ди. Илля алал хашигин, ди. Илля мәгәр йөрәкләрендә түбәнчелек тапкан, Аллаһыны тапкан, түбәнчелек тапкан бәндәләргә генә намаз җиңел, ди. Шуңа күрә кеше аңламый, ни өчен намаз укый? Ул Аллаһка рәхмәт әйтеп укый. Ул Аллаһка шөкер итеп укый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм төнге намазларын ни өчен укыды? Хәзер аның турында әле килеп җитәбез, иншалла. Шуңа күрә намаз без Аллаһка рәхмәт әйтеп укыйбыз. Ураза тотабыз. Берәү әйтә, менә Алла бирса, Рамазаннар үтсен дә инде юбилейны үткәрәм әле, ди, Алла бирса, ди. Ну, Рамазанда булмый бит инде, анда ашап та булмый, эчеп тә булмый. Теге сүз дә юк, хөрмәте бар Рамазанга. Сөенеч, сөендем мин, ярам әйтәм. Теге Рамазанда юбилей үткәреп ятмый инде, димә. Но кеше ничек карый? Менә Алла бирсә Рамазан үтә дә, теге ачлыклар китә дә, менә аннан заживем. Алай булмый. Бу бит Аллаһның безне мәхрүм итәр өчен килгән ае түгел. Бу рәхмәт ае. Аны сөенеп көтәргә кирәк. Әйе, кайгырабыз. Э, дөрес итеп тота алырым микән? Теге курыккан эш хәерле була, ләкин ул нигъмәт булып килә. Аллаһның нигъмәте. 11 ай буе ашадың бит инде. Хәзер Аллаһка шөкер итеп ураза тот. Ураза тот. Менә хаҗ кыласың, Аллаһка гомрәгә барасың. Аллаһка рәхмәт әйтеп, зәкәтеңне бирәсең, Аллаһка рәхмәт әйтеп, садакаңны бирәсең. Аллаһка рәхмәт әйтеп, кулыңны, аягыңны сарыф итәсең. Менә шуңа күрә гыйбадәтнең, күп гыйбадәтнең нигезендә, бөтен гыйбадәтнең шөкер итү ята. Моны аңламаган кеше ул гыйбадәтнең асылын аңлый алмый. Шуңа күрә Аллаһка шөкер итегез, әгәр аңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз, ди. Иблис. Аллаһының дошманы Иблис. Кайчан Аллаһ аңа кыямәткә кадәр бирде вакыт, ул үзенә зур максат куйды. Нинди максат? Адәмне һәм аның нәселен, безне, кешеләрне, шөкер итүдән биздерү өчен. Чөнки ул белде, Аллаһның ризалыгы килә шөкер итү белән, Аллаһның ачуы, газабы килә шөкерсезлек белән, кешенең шөкерсезлеге белән. Шуңа күрә Иблис аңлады шөкер итүнең дәрәҗәсен. Ул аңлады, шөкер итү бәндә өчен бик зур дәрәҗә. Димәк, бу дәрәҗәдән алырга кирәк кешене, биздерергә кирәк. Аять. Әл-Әгъраф сүрәсе. Киртәләр, име? 17 аять. Аллаһ Тәгалә әйтте, Иблиснең сүзен китерә. Thumma la'atiyannahum. Соңыннан ди, Иблис әйтә, мин алар янына киләчәкмен ди. Мин алар янына киләчәкмен, ди. Я приду к ним, ди. Мин бәйни әйдихим. Каршыларыннан, алларыннан киләчәкмен. Ва мин хальфихим. Артларыннан киләчәкмен. Ва ан әйманихим. Уң якларыннан киләчәкмен. Ва ан шамаилихим. Сул якларыннан киләчәкмен. Ягъни бер ишектән кертмәсәң, икенчесеннән килә, өченчесеннән, дүртенчесеннән, алдыңнан, артыңнан, уңыңнан, сулыңнан, бары киләчәк. Бары юлын эзләячәк. Шулай бит? Һәм нәрсә ди? Вә лә тәҗиду әксәрәһум шакирин ди. Һәм син ди, Раббым, күп бәндәләреңне шөкер итүчеләр итеп тапмассың ди. И ты не, най не найдешь многих своих рабов ты благодарными. Ягъни бик күп бәндәләрең сиңа шөкерсез булачак ди. Мин ди, добьюсь этого ди. Карагыз, бу нәрсәне күрсәтә? Иблис белә. Аллаһтан ерагайтыр өчен адәм баласын шөкердән ерагайтырга кирәк. Ул аны белә. Шуңа күрә әйтте, Вә лә тәҗиду әксәрәһум минәш-шакирин, ди. Аларның күбесен, ди, син шөкер итүчеләрдән тапмассың, ди. Әл-Әгъраф, унҗиденче аять. Унҗиденче аять. Һәм чыннан да Аллаһы Тәгалә безгә хәбәр итте. Бәндәләрнең күбесе рәхмәтсез булачак, диде. Минем бәндәләремнең күбесе миңа рәхмәтсез булачак, диде. Һәм моңа дәлил, мәсәлән, Сәбә сүрәсе. Сәбә сүрәсе, унөченче аять. Аллаһ нәрсә ди? Вә калилун мин гыйбадияш-шакур, ди. Минем бәндәләремнең, ди, азлары гына шөкер итүче, ди. Азлары гына шөкер итүче, ди. Карагыз, димәк, күбесе нинди килеп чыга? Шөкерсез. Күбесе рәхмәтсез булып чыга. Бу Сәбә 13. Һәм Бакара 243. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәләкиннә әксәран-наси ла яшкурун ди. Ләкин кешеләрнең күбесе, күпчелеге ла яшкурун ди. Алар шөкер итмиләр ди. Рәхмәтсез күбесе ди. Бакара 248 һәм Сәбә 13 булды. Менә бу күрсәтә нәрсәне? Адәм балалары барыбер шайтанга бирелә икән. Бирелә һәм шөкерләрен югалта икән. Алга таба. Әйдәгез, Аллаһы Тәгаләнең иң сайлап алынган иң тәкъва, иң иманлы, иң хәерле бәндәләренең шушы сыйфатларын карыйк. Алар, пәйгамбәрләр. Аллаһ төрле халыклардан, төрле заманнарда иң лаеклы, иң хәерле бәндәләрен сайлады һәм аларга пәйгамбәр вазыйфасын бирде. Алардан да яхшы ул заманда, ул җирдә кеше юк иде. Шуңа күрә Аллаһ иң хәерлеләрен сайлады. Һәм Аллаһ аларның шушы сыйфатларын, шөкерле булу сыйфатларын безгә искә төшерде Коръәни Кәримдә. Мәсәлән, Әл-Исра сүрәсе, Өченче аять. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә безгә Нух пәйгамбәр турында әйтә. Һәм нәрсә ди? Зурриятә мән хәмәлнә мәә Нух ди. Без ди Нух белән бергә көймәгә алып кергән аның нәселе ди. Ягъни мөрәҗәгать итә. Әй, Нухның нәселе ди. Без сезне алып кердек ди көймәгә. Без аларга керәбезме, юкмы? Ә? Галимнәр әйтәләр, Всемирный потоп, Ноев ковчег, урысча, урыслар әйтә. Кешелек калмады ди. Калды бөтенесе көймәдә ди. Шуннан соң Нухның нәселе, шуңа күрә Нух ул икенче атабыз дип әйтсәк буламы? Адәмнән соң. Әйтсәк була. Чөнки Нухтан соң кешелек туктады һәм яңадан башланды. Һәм Нух белән бергә иман ияләре керде, шулардан таралды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп әйтә, без көймәгә керткән Нухның нәселе, ди. Иннәһу кана абдан шакура, ди. Дөреслектә ул шөкер итүче бәндә булды, ди. Шөкерле бәндә булды, ди. Нух галәйһиссәлам. Басса шөкер итте, утырса шөкер итте, ашаса шөкер итте. Һәрдәм Аллаһка шөкер итүче булды. Шуңа күрә иннәһу кана абдан шакура ди. Аллаһ Тәгалә аны шөкер итүче бәндә дип әйтте. Шөкер итүче бәндә дип әйтте. Бу булды безнең Исра сүрәсе 3 аят. Шулай ук һәм без без балаларын чакырды, атагызга ошагыз диде. Атагыздан үрнәк алыгыз, диде. Сезнең атагыз шөкер итүче булды, дип әйтте. Алга таба Ибраһим пәйгамбәр. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһның нигъмәтләренә шөкер итүче булды. Шуңа күрә Аллаһ аның бу шөкерен Коръәни Кәримдә әйтте. Нәрсә диде? Нәхл, умарта корты 120-121. Аллаһ Тәгалә әйтте: Инна Ибраһима кана умма. Ибраһим галәйһиссәлам ул үзе бер өммәт иде. Ягъни Ул зур җитәкче булды, ди. Үз артыннан бик күпләрне ияртүче. Хәтта бүген дә өч дин. Яһүдләр әйтәләр, Ибраһим безнеке диләр, без аңа иярәбез диләр. Ниләр, христианнар әйтәләр, Ибраһим безнеке, Авраам диләр, без мөселманнар әйтәбез, безнеке дибез. Шулай бит? Шуңа күрә Ибраһим зур җитәкче булды, артыннан юлбашчы булды ияртүче. Канитән лилләһи. Ул Аллаһы Тәгаләгә тугры буйсынучы булды. Хәнифән, ул хәниф, ягъни Аллаһка гына гыйбадәт кылучы булды. Башка затларга Аллаһны тиңдәш итмәүче булды, башка затларны Аллаһка. Вә ләм яку минәл мушрикин, һәм ул мөшрикләрдән булмады, ди. Бу 120 нче аять. 121 нче аять. Шакиран ли анъумихи. Ул, ди, Аллаһның нигъмәтләре өчен шөкерле булды, ди. Шөкер итүче булды, рәхмәтле булды, ди. Иҗтәбәһу вә һәдәһу иля сиратин мустәкыйм. Аллаһ аны сайлап алды башкалар арасыннан һәм аны туры юлга, сиратул мустәкыймгә һидаять кылды, ди, юнәлтте, ди. Бу Нәхл сүрәсе 120, 121 нче. Шуңа күрә Аллаһ монда Ибраһимнең берничә сыйфатын искә алды. Беренчесе, ул Үзе бер өммәт булды, ди. Бер үзе бер өммәт булды ул, ди. Һәм үзенең артыннан бик күпләрне ияртте. Аннары соң, ягъни үрнәк булды, ди. Үрнәк, изгелектә, иманда аңа иярергә кирәк, аннан үрнәк алырга кирәк булды. Аннары соң канитән лилләһ диде. Ул Аллаһы Тәгаләгә буйсынучы булды, покорный булды. Аллаһ каршында түбәнчел, буйсынучы булды, ди. Аннары соң хәниф, Хәниф дигән сүз инде, берәү әйтә, хәнәфи мәзхәбеннән булганмы ди. Әйе. Юк, мәйтәм, хәнәфи мәзхәбе булмаган әле ул вакытта. Шуңа күрә хәнифән, ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кылучы булды. Башка затларга гыйбадәт кылучы булмады, чөнки беләбез, атасы иләһләрне, ялган иләһләрне сата иде. Һәм шушыларны әйткәннән соң, Аллаһ аның хәерле сыйфатларын тәмамлап, нәрсә диде? Шакиран ли анъумихи. Аллаһның нигъмәтләренә шөкер итүче булды. Ибраһим шөкер итте. Һәм ул шөкер итүче бәндә булды. Муса галәйһиссәлам, карагыз, Әл-Әгъраф 144, Киртәләр сүрәсе 144 нче аять. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я Муса, әй Муса ди, инни стафайтука алан-наси би рисалати ва би калами ди. Мин сине ди кешеләр арасыннан сайлап алдым ди, үземнең пәйгамбәр сиңа пәйгамбәрлек биреп һәм синең белән сөйләшү өчен ди. Аллаһ Тәгалә Муса галәйһиссәламне тау янына чакырып, аның белән сөйләште. Шулаймы? Беләбез. Шуңа күрә Муса Кәлимуллаһ диләр. Ибраһим Халилулла диләр, Муса, Муса Кәлимулла, Аллаһ белән сөйләшүче. Мин сине сайлап алдым ди. Фахуз ма атайтука ди. Шуңа күрә мин сиңа нәрсә бирсәм, ныклап тотын ди. Ягъни мин сиңа биргән дингә, шәригатькә, китапка ныклап тотын ди. Ва кун минәш шакирин ди. Һәм шөкер итүчеләрдән бул, ди. Рәхмәтле бәндәләрдән бул, дип, Муса галәйһиссәламне Аллаһы Тәгалә шөкер итәргә чакырды. Һәм мондый аятьләр бу гына түгел, моннан башка да күп, ләкин безнең вакытыбыз бөтенесен карарга юк. Менә бу булды Муса. Һәм инде пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Бәндәләрнең иң хәерлесе, иң таквалысы, иң изгесе. Пәйгамбәребез Мөхәммәд бөтен пәйгамбәрләрдән изге булды. Пәйгамбәребез Мөхәммәднең дәрәҗәсе бөтен фәрештәләрдән өстенрәк булды. Җәбраилдән өстенрәк булды. Шулай бит инде. Гарыш күтәрүче фәрештәләрдән өстен булды. Әлбәттә, иң шөкерле, Аллаһыга рәхмәтле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм без аны күрәбез аның әхлагында, Аның сыйфатында. Хәтта, хәтта беләбез, сахих хәдистә килә, Мугыйра ибне Шуъба тапшыра, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм төнге намазын укыганда, шул кадәр озак итеп кыямда торганда, сәгатьләр буе кыямда торганда, аның аяклары, балтырлары шешә иде, ди. Аяк шешер өчен, ә, аңа озак басып торырга кирәк. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу аяклары көчле булды. Һәм аның шул басып торудан аяклары, балтырлары шешә иде ди. Һәм аннан сорадылар: "Я Расулаллаһ, Аллаһ синең ди элеккеге кылган хаталарыңны да, хәзергесен дә кичерде бит ди. Бетте ди. Сиңа кирәкми инде эзләргә кичерүне. Нигә шул кадәр үзеңне шундый мәгънәдә инде азалыйсың дигән кебек. Ягъни булды бит инде. Әгәр дә пәйгамбәрбез Мөхәммәд оҗмахта булмаса, кем керә инде анда? Шулаймы? Әгәр дә ул җәһәннәмгә керсә, тагы кем котыла? Иң хәерле Аллаһның мәхлугы. Шуңа күрә әйттеләр, син бит инде Аллаһ бөтен гөнаһларыңны кичерде, ник шул кадәр үзеңне, кара, аякларың, балтырларың шешкән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә дип җавап бирде? Ә? Әфәлә акуну габдан шакура? Шуның өчен рәхмәтле бәндә булмыйммыни? диде. Рәхмәт әйтәм шуның өчен, диде. Аллаһ миңа шуны биргән өчен, диде. Шуңа күрә ул тәхәҗҗүд намазларында сәгатьләр буе басып торды, Аллаһының аңа булган рәхмәте өчен. Аллаһының аңа булган чиксез нигъмәтләре, аның дәрәҗәсе өчен Аллаһ Тәгаләгә ул шөкер итүче абдән шәкуран, Ничек итеп Нух галәйһиссәламне әйтте бит, Иннәһү кәнә абдан шәкура диде. Мин дә шөкер итүче бәндә булмыймыни диде. Шуңа күрә ул шөкер итте. Ул рәхмәтле булды. Һәм, әлбәттә, менә шушы иң изге кешеләрдә булган шөкер итү безнең өчен дә үрнәк булырга тиеш һәм без дә, әлбәттә, шөкерле булырга тиешбез. Аллаһы Тәгаләгә шөкер итәргә тиешбез һәм, әлхәмдүлилләһ, шушы шөкерләребез сәбәпле Аллаһ Тәгалә тормышыбызның бәрәкәтен дә арттырыр, Кылган гамәлләребезнең бәрәкәтен арттырыр, иншалла, Аллаһ безне үзебез үзенә якынайтыр һәм инде сүзнең ахырында гына өстәп әйтәсем килә, әлбәттә, Аллаһка булган шөкер, ягъни Аллаһның нигъмәтләрен күрә белү, шуларга рәхмәтле булу, ул безне этәрә, этәрә нәрсәгә? Аллаһның мәхлукларына да рәхмәтле булырга этәрергә тиеш. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Мән ла яшкурун нас, ла яшкуруллаһ, диде. Кем кешеләргә шөкерле була белмәсә, Ул Аллаһка да шөкерле була белмәс, ди. Ул Аллаһка да шөкерле булмас, ди. Һәм моны галимнәр, имам Мунәвиләр әйтә инде, моның мәгънәсе шунда, ди, Аллаһ сиңа бер нигъмәтне язса, ди, мәсәлән, сиңа Аллаһ ризык язды, мал язды, мәсәлән, бер хатынга өйләнергә насыйп итте, бу иргә кияүгә чыгарга насыйп итте, Аллаһ сиңа бала бирде, машина, башкасын өй бирде. Шулай бит, ул сиңа язылды. Аллаһ ди, шушы язылган нигъмәтнең ди, сиңа ирешү юлын да яза ди. Ул ха бит ниндидер юл аша килергә тиеш сиңа. Шулай бит инде. Һәм шушы юлдан сиңа алып килүче кешеләрен дә яза ди. Һәм син ди, сиңа Аллаһның шушы нигъмәтен алып килүче кешегә рәхмәт әйтеп, син Аллаһка рәхмәт әйтәсең ди. Һәм син, ди, сиңа шушы нигъмәтне ирештерүче кешегә рәхмәтсез булып, Аллаһка да рәхмәтсез буласың, ди. Моңа любой мисал. Өйгә кайттың, хатын ашарга пешергән. Сиңа тәмле аш, чәй, белмим, бәлеш, кем нәрсә ярата инде, шулай бит? Килде, насыйп булды, ләкин Аллаһ аны сиңа алып килүче, аны кызың пешерде, хатының пешердеме, нәрсә, кем ашадыр килде, яки күршең чакырды кунакка, каядыр мәҗлескә бардың. Син мәҗлес хуҗасына рәхмәт әйтеп, сиңа язылган ризыкны җибәрүче Аллаһка рәхмәт әйтәсең. Шулай бит? Аллаһ сиңа бала бирде. Ләкин Күпме генә тырышсаң да, мужик бала таба алмый бит инде ул. Әле тарихта бер ирнең дә бала тапканы юк. Шулаймы? Ирсез хатын-кыз булдыра алды берәү бала табырга. Шулаймы? Мәрьям анабыз алейһиссәлам. Әйе, ә ир-ат бала таба алмый. Шуңа күрә, әгәр дә син әти булдың икән, сиңа шушы баланы алып килүче ханымга Ул инде синең хатының була, син аңа рәхмәтле булуың Аллаһка рәхмәтле булуга кайта. Сине үстерде, Аллаһ сиңа гомер бирде. Аллаһ сиңа гыйлем бирде, ләкин кем аша? Әти-әниең аша. Әти-әниең тудырмаса, син булмас идең. Әти-әниең сине калак тотып ашарга өйрәтеп, аякка бастырмаса, күпме сиңа көч, куәтләрен түкмәсә, булма. Шуңа күрә син әти-әниеңә рәхмәтсез булып, син Аллаһка рәхмәтсез. Ни өчен? Чөнки син Аллаһка сиңа гомер биргән өчен рәхмәт әйтмисең. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Ә? Авасайна инсана бивалидейхи хамалатху уммуху вахнан гала вахн ва фисалуху фи амай ан ишкур ли ва ливалидейка ди. Әти-әни хакы турында әйткәндә, рәхмәтле булыгыз миңа һәм әти-әниеңә ди. Ва иләйял масир ди. Миңа кайтачаксың, җавап тотачаксың әле моның өчен ди. Шуңа күрә әти-әниеңә рәхмәтсез булу, ул Аллаһка рәхмәтсез булуга кайта. Һәм нинди генә булмасын. Мәсәлән, шул ук врач. Врач кулына пычак тотып кереп китте синең корсагыңа. Шулаймы? Һәм син шуның аша ирештең шифага. Кемдер шушы Аллаһ сиңа шифа язды, Ләкин ул шифаның юлын язды. Кемдер пычак белән ярып синең корсагыңны, йөрәгеңне, белмим, кай төшеңне керергә тиеш ие. Һәм син уңышка ирештең. Син әлхәмдү Аллаһка шөкер итәсең, ләкин син сиңа хезмәт күрсәткән шушы табибка, анда кемгә, аңа син рәхмәт әйтмәсәң, син Аллаһка рәхмәтсез буласың. Шуның кебек мисаллар күп китерергә була. Күп китерә. Ә, мәсәлән, син суда батып ятасың. Всё, үлдем дигәндә, берәү килде дә сүрәп чыгарды. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Барак итәм, әлхәмдүлилләһ. Алай булмый. Син аңа да рәхмәт әйтергә тиеш. Чөнки Аллаһ синең сиңа язган нигъмәт исән калырга. Ну, бит кем ашадыр, шулай бит инде. Шуңа күрә мөселман, мән ла яшкурун нас ла яшкуруллаһ. Кем кешеләргә рәхмәтле булмаса, ул инде Аллаһка да рәхмәтле булмас. Ярар. Аллаһның рәхмәте яусын барыгызга да. Инде җыелдык, күрештек, әлхәмдүлилләһ, Раббым насыйп итте.